Строительный мусор, бытовые отходы. Бұл Айыш районы Усат ауылындағы Заозерная урама. Шүп контейнерлары тулып ташыған, әкін күріш қалдықлары яқындағы бас суқырларға таралып ята. Жиыштырып алып кетуші жоқ. Бұл хәл бірінші тапқырғына қабатланмайды экологлар. Узған ел Стал Биші ауылы жерлігі башлығына шүпліклеріні тиешлі тәртипте тұтмағаны үшін штраф салған болғаннар инде. Усат ауылы ішінде ол жауаплы. У нас эта свалка из года в год здесь продолжается. Бұл хәл елдан ел қотлаулана. Узған ел 10 000 сум күләмендә штраф салынды. Нәтиже юк. Быйылда кисәтү ясалды. 2 ай эчендә проблеманы хәл итәргә тиешләр. Шүп контейнерлары урнаштыру өчен мәйданчык әзерли башлаганнар инде. Конечно, не изменилось. На данном участке тоже, как видите, нарушение природоохранного законодательства, захламление бункерной площадки. Әмне бұл шушы ук ауылның комиссариатская урама. Шүплек янәшәдәге йортның куймасына ук терәлеп тора. Шүпләр дә ихатага ук таралган. Контейнеры каждый день вывозят. Вот сейчас видели машину сейчас. Күн күреш қалдықлары тутырылған контейнерларына күн сайын диярлек алып кетелер. Әміне бұл зур шөп шар шул килеш қала. Бір тапқыр машина келді, сыйған қадарысын түйеп кеттілер. Шуннан соң көрінгеннәре юк. Недавно приехали. С кузова разгрузили здесь кое-что. То, что в машину влезло, увезли, все, после этого мы не видели. Ауыл халқы бақша шүпләрендә күн күреш қалдықларын һәм хәтта төзелеш материалларын да шушы шүплеккә китерән. Әмне бүгенге кебек көйсез, яңгырлы һава торышы булганда шүпне алып китәргә тиешле машиналар бирегә хәтта үтә дә алмый. Шуңа күрә тау кадәрле шүп иемнәре җыела һәм барлык қалдықлар биредәге каберләр өстенә аша. Шүплекләрнең мондый хәлдә булуында авыл халкының да гаебе бар ди экологлар. Шүп машиналары күн күреш калдыкларын гына алып китәргә тиеш, зуррак шүп шарны аерым җыярга кирәк. Барысында бергә тутырганга күрә, аларны төямәгән булулары ихтимал. Бу елны экология 2 айлыгы эчендә республика буенча күп кенә район һәм шәһәрләрдә шундый хокук бузу очраклары ачыкланган. 3904 нарушения. Без шүплекләргә кагылышлы 3904 хокук бузу очрагын теркәдек. Аның 2868-е хәл ителде. Төрле оешма һәм физик затларга 4 миллионга якын күләмдә штраф салдык. Выявлено 2411 мест несанкционированного размещения отходов. Законсыз рәвештә барлыкка килгән шүплекләр елдан ел кими. Иң күп мөрәҗәгатьне Казан яны районнарыннан кабул итәләр. Индилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.